Бүйük җиңүнең олы юбилейын каршы алганда районга эш сәфәре белән Русия Федерациясе Дәүләт Думасы депутаты якташыбыз Фәрит Ганиев килде. Фәрит Гөлүс район хакимияте башлыгы Илдар Мустафин белән Югары Манчар һәм Туган авылы Сүлтедә Бөек Ватан сугышы ветераннарын хөрмәтләү, искә алу чараларында булды. Алар үзләренең иң изге теләкләрен юллады. Своих земляков поздравляю всех с таким замечательным днем, Днем Победы. Это праздник со слезами на глазах. Кунаклар белән чарада һәр ике авыл советы башлыклары, урындагы производство участогы җитәкчеләре катнашты. Чараның Сүлте авылында үткән өлешендә район хакимияте башлыгы Илдар Иршат улы бәйрәм котлауларын җиткерде. Без бүген инде бик матур һәйкәл янында торабыз, бу Сүлте авылының уртасында корылган, бик матур итеп оештырылган, чәчәкләр утыртылган. Шуңа инде әйтәсе килә, шушы тәртиптә тәрбиядә тотканыгыз өчен бик зур рәхмәт. Һәр вакыт шулай булсын. Хәтер мәңгелек булсын. Безнең Илеш районы халкы, шулай ук Сүлте авыл биләмәсе халкы бик күп көч, бик күп кан, бик күп хак түләгән бөек җиңү килеп җитсен өчен. Һәрберсен хәтердә тотыйк, һәрберсен хөрмәтлик. Һәрберсе турында бик матур сүзләр, хатирәләр балаларга, үсәсе буыннарга җиткерик. Бәйрәм белән барыгызны. Яу кырларында башларын салган якташларыбыз 1 минут тынлык белән искә алынды һәм һәйкәл обелискаларга венок салынды.